Selam dostlarım. Мен sizni master klassımda көрерге шатмын. Siz тәмле рәсім ясарга әзірме? Мен ник тәмле рәсім дип әйттемме? Чөнки хәзер без татарларның иң тәмле ризыклары куелган өстәл ясаячакбыз. Һәм әлбәттә, чәй эчәргә кунакларда чакырачакбыз. Шәп бит. Иң беренче булып өстәлебездә чәйнек барлыкка килә. Ике озын дулкынлы сызык белән ян якларын ясыйбыз. Өстәге озынча түгәрәк капкачы була. Нәфис тоткасы һәм кичрәк кенә борын турында да онытмыйбыз. Чәйнекне Татарстан гербындагы лалә чәчәге белән бизибез. Чәй табынына нинди тәмле ризыклар куйык икән. Без татлы чәкчәк белән сыйланырбыз. Шуңа мин вак таякчыклар тавы ясыйм. Майда кыздырылган һәм балда әвәләнгән камыр кисәкләрен таныгансыңдыр дип уйлыйм. Бу ризык татарлар, башкортлар һәм башка төрки халыкларының милли ризыгы. Син тагын нәрсә белән чәй эчәргә яратасың? Конфет белән дисеңме? Өч пишмаклар белән. Аларны ясау бик җиңел. Башта зур өч пишмак, уртасында тагын бер кичкенә өч пишмак яса. Аның эчендә бәрәңге белән ит. Бигрәк тәмле. Мин үч пишмаклар яратам. Син? Ничек уйлыйсың? Безнең табыныбызга нәрсә җитми? Әлбәттә, чәй кәсәләре, әйдаларны ясыйк. Мин әле кошыгы белән бал савыты да ясыйм. Менә шулай. Бик яхшы. Татарларда кунакны хөрмәт итеп чәй табыны янына чакыралар. Рәсемне ясап бетердек, ләкин ул әлегә аклы-каралы. Беренче эш итеп сары карандаш белән чәйнекне буярга тәкъдим итәм, дустым. Татар халкы чәйне элек-электән озак итеп, тәмен белеп эчәргә яраткан. Алар чәйне тәмле ризыклар ашап кына калмыйча, сөйләшә эчкәннәр, яңалыклар сөйләгәннәр, шатлыклары, планнары белән уртаклашканнар. Менә безнең чәкчәгебез алтын су төскә керде. Кәсәне дә буядык. Хәзер кызгылт сары карандашны алып, өч пишмакларны әле генә мичтән чыккан кебек кызартып җибәр. Мен инде аларның хуш исендә сизә башладым бугай. Тәмле. Бигрәк матур. Рәсемебезне төрле карандашлар белән буяуны дәвам итәбез. Кызгылт крем белән мин бал савытын буйым. Зәңгәр белән өстән чәк һәм өч пишмак куелган тәлинкәне буяп алам. Бик матур килеп чыга. Булды. Кәсәнең икенчелешен яшелгә кертәбез. Шулук төс белән бал савыты өстендәге тукыма кисәгендә буйыбыз. Чәйнек капкачы һәм чәйнектәге лалә чәчәген кызыл итәбез. Аның матурлыгы хәтта кәефне күтәреп җибәрә. Рәсемебезне куе яшел төс белән төгәллибез. Татарлар бу төсне аеруча ярата. Чөнки ул яшеллек, табигать һәм бердәмлекне аңлата. Менә син урманда йөрергә һәм чәчәкләрне күзәтергә яратасыңмы? Яратмыйча булмый, чөнки Татарстаныбыз табигаты гаҗәеп матур бит. Чәйнегебез дә искиткеч матур килеп чыкты. Кара маркер белән берничә сызык сызабыз да, рәсемебез әзер. Миңа чәкчәктән бал исе киләдер кебек. Бигрәк матур булды бу рәсем. Сау бул, дустым, тиздән күрешербез.